Türkiye башкасы Анкарада 14 сәгать исәмсез мөхтәрәм таңшар. Бүген 2025 елның 5 ноябрь шәршәмбе көн. Сез турыдан-туры эфирдә Türkiye авазы радиосының татар телендәге тапшырыгын тыңлыйсыз. Безнең программа 19 метрлы кыска дулкынның 15360 килогерц эшләнгән. 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышнары белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT-Dinna кушымтасыннан Voice of Turkey Вот East радио каналыннан тапшырыла. Тапшырубызның бүгенге чаралышында соңгы хәбәрләрдән соң фәннәр докторы Юсуф Алтынышык әзерләгән Нугайча насихатлар программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Türkiye авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр. Türkiye Тышкы эшләр министры Хакан Фидан 4-5 ноябрь көннәрендә Финляндиягә сәфәр ясый. Фидан сәфәре кысаларында Финляндия Тышкы эшләр министры Элина Валтонен белән күрешә. Türkiye'nin дипломатик чанаклары җиткергәнчә, Түрк министрының Төньяк Авропа иленә ясаган 2 көнлек бу сәфәре вакытында бер төркем сөйләшү бар. Хакан Фидан май айында Анталиядә оештырылган рәсми булмаган НАТО тышкы эшләр министрлары җыелышында кабул иткән Валтоне белән күрешә. Шулай ук Финляндия парламенты башлыгы белән дә күрешеп сөйләшә. Фидан сәфәр вакытында Финляндия парламентында Türkiye-Финляндия хезмәттәшлеге исемле чарада чыгыш ясый. Хакан Фидан сөйләшүләрендә шулай ук сәүдә, инвестиция һәм саклану сәнәгате өлкәләрендә ике яклы файда нигезендә ике ил хезмәттәшлегенең тирәнәйтелүе һәм төрләндерелүенең әһәмиятенә басым ясый. Министр Анкара җитәкчелегенең Хельсинки җитәкчелеге белән мәгълүмати технологиялар, кибер куркынычсызлык, финанс технологиялар һәм яңартыла торган энергетика кебек өлкәләрдә хезмәттәшлекне арттырырга әзер булуын җиткерә. Түрк министры Котып төбәгендәге уртак инициативаларның мөнәсәбәтләргә яңа визион тәэмин итә алачагын әйтә. Финляндиядәге төрекләр һәм татарларның ике ил арасындагы көчле гуманитар бәйләнешләрне чагылдыруын искәртеп уза. Фиданның шулай ук Финляндиянең Türkiye'nin Авропа берлегенә әгъза булу барышын хуплаганы өчен рәхмәт белдерү һәм Анкара җитәкчелегенең Тамгаханы берлегенең заманчалаштырылуы белән бергә визадан азат итү диалогында алгарыш мәсьәләсендәге көткәннәрен уртаклаша. Türkiye һәм Финляндиянең күп яклы платформаларда глобаль тынычлык өчен уртак тырышуларны дәвам иттерүенең әһәмиятенә игътибарны юнәтүче министр Фидан Берләшкән Милләтләр оешмасы белән Авропа иминлек һәм хезмәттәшлек оешмасы өчен ике ил рәистәш булган арадашчылык дуслары төркеменең әһәмиятенә басым ясый. Хакан Фидан Русия-Украина сугышында гадел һәм даими тынычлык урнаштыруга караган халыкара тырышлыкларда һәм дипломатик барышларда җиңеләйтүче роль уйнарга әзер булуларын тәкрарлый. Министр Финляндиядә яшәүче татар җәмгыяте әгъзалары белән дә очрашты. Türkiye Тышкы эшләр министры Хакан Фидан Финляндиядәге татар җәмәгатьчелеген вәкиллек итүче Финляндия Ислам җәмгыяте башлыгын һәм ярындагы вәкиллеген кабул итте. Тышкы эшләр министрлыгының социаль аккаунтыннан уртаклашкан язмада министрыбыз Хакан Фидан Финляндиядәге татар кардәшләребезнең Финляндия Ислам җәмгыяте башлыгын һәм вәкилләрен Хельсинкида кабул итте дип әйтелде. Язмада шулай ук учрашудан төшерелгән фотосурәтләр дә урнаштырылган. Türkiye һәм Финляндия арасындагы дипломатик мөнәсәбәтләр 1924 елда дуслык килешүенә кул куелуы белән урнаштырылды. Узган елда ике ил арасындагы сәүдә күләме якынча 1 миллиард 800 миллион долларга җитте. 2024 елда 123 мең тирәсе Финляндия туристы Төркиягә килде. Türkiye'nin саклану һәм авиация эксперты 2025 елның 1 айында узган елның шушы ук чорына караганда 31% артып 6 миллиард 700 миллион долларга җитте.
Күрсәткечләрне Соклану сәнәгате идарәсе ачыклады. Соклану сәнәгате идарәсе башлыгы Халюк Өгөргүн тармакның топлам экспорттагы өлешенең 3,5% җитүен белдереп, бу җитештерүчәнлекнең глобаль саклану хезмәттәшлеге эшчәнлегенең уңышына бәйле булуын искәртеп узды. Төркиянең топлам экспорты шул ук җирдә узган елга караганда 3,9% артып, 224 миллиард 600 миллион доллар булды. Израильнең от токтатуны бузуы дәвам иткәндә, БМ гомум сәкъәтебе Газада отны токтатуны үтәргә чакырды. Берләшкән Милләтләр Оешмасы гомум сәкъәтебе Антонио Гутерреш Газада дәвам итүче отны токтатуны бузу учакларына каршы кисәтеп, бөтен якларны тынычлык килешүенең беренче этабын үтәргә чакырды. Дохада чыгыш ясаучы Гутерреш дәвам итүче бузу учакларыннан бик борчылуын җиткерде. Газа хөкүмәте медиа офисы 10 октябрьдә гамәлгә кергән отны туктатудан соң Израильнең 194 тапкыр килешүне бузуын белдерде. Бу бузу учаклары арасында Израиль гаскәренең сары сызыкны узган хәрби операцияләре, гуманитар ярдәмнәрне тоткарлавы һәм артиллерия уты урын алды. Суданның Женевдагы БМО даими вәкиле Хасан Хамид Фәшир каласында яшәнгән вәхшилекнең геноцид дәрәҗәсенә җитүен һәм оператив кораллы көчләренең ярдәмнәрне тоткарлавы аркасында төбәктә кеше тарафыннан булдырылган ачлыкның барлыкка килүен әйтте. Хамид камалыш астындагы тынычлыкның ачлыктан интүген, хастаханәләрнең басып алынуын һәм хасталарның җәзалап үтерелүен белдерде. БМО хисапларына һәм кеше хукуклары оешмаларының нәтиҗәләрен телгә алучы Хамид оператив кораллы көчләрне этник чистарту, җинси көчләү һәм халыкны мәҗбүри күчертү җинаятьләрендә гаепләде. Мөхтәрәм таңчысыз, Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Тарихи Хиҗаз тимер юлы кабат хезмәт итү өчен әзерләнә. Хаҗилар һәм сәүдәгәрләрне тәүге тапкыр Чүлгә, киң үзәнлекләргә һәм Димашктан Мәдинәгә кадәр сузылучы тауларга илтүеннән соң 100 елдан артык вакыт үтте. Хиҗаз тимер юлы кабат ачылуын көтә. Проект вәкаләтләре һәм белгечләр икътисадка жан керү һәм төбәктә килешенеп яшәү өметләре турында сөйләгәннән соң, Төркия, Сүрия һәм Иордания юлны төзекләндереп, заманчалаштырырга сүз бирде. Моннан тыш, хаҗга һәм гомрәгә баручылар изге шәһәрләргә нәкъ ата-бабалары, очкычларга кадәр үк сәфәр ясаган шикелле сәяхәт итә алачак. Шулай да бу тимер юлларның кабат эшкә керешүе нигә бу кадәр әһәмиятле? Мөхтәрәм тыңлаучылар, бу бүлем Әсра Караташ Алпайның 2025 елның 27 сентябрендә чыккан Госманлы чорындагы Хиҗаз тимер юлының кабат ачылуының Төркия, Сүрия һәм Иордания өчен әһәмияте башчалы мәкаләсенә нигезләнеп әзерләнде. 2025 елның сентябрендә Амманда Төркия, Сүрия һәм Иордания транспорт министрларының өчле техник җыелышында вәкаләтләр тарихи юлның төзекләндерү өчен конкрет адымнар ясады. Тулысынча эшли башлаганда тимер юл 3 дәүләтне һәм Сугуд Гарәбстанын бер-берсе белән бәйләячәк. Төркия транспорт министры Абдулкадир Уралоглы Сүриянең җитмәүче 30 чакрымлык юлны төгәлләүенә ярдәм итәргә сүз бирде. Иордания исә локомотивларны карап төзәтү өчен техник мөмкинлекләр һәм хәтта тарихи моторларны Димашкка кадәр эшләтү потенциалын тикшерәчәк. Вәкаләтләр һәм белгечләр моның икътисади үсеш, төбәк тотрыклылыгы һәм бигрәк тә Сүриядәге ватандашлар сугышы төгәлләнгәннән соң килешү өчен форсат булуын әйтә. The revival of the Hejaz Railway is one of the great... Бу Әнкара Хаҗи Бәйрәм Вәли университетының халыкара мөнәсәбәтләр бүлеменнән доцент Шуан Нилһам Ачыкалын. Ул Хиҗаз тимер юлының Төркиянең соңгы елларда башлаган бөек проектларының берсе булуын сөйли. Сүриянең тотрыклылык чорына керүе белән төбәккә кабат җан өрү һәм бәйләнешләр кору мөмкинлеге гамәлгә ашырдай хәлгә килде. Бу киләчәкне формалаштыру өчен бик әһәмиятле. Ачыкалын моннан тыш
бу юлның Төркиянең Гыйрак белән төзелүче үсеш юлы, Зәңгәзур аша узучы һәм Азәрбайҗанның төп территориясен Нахчыван белән бәйләүче Төньяк коридоры шикелле башка региональ мегапроектлар белән үсеш, тынычлык һәм йогынты адымының өлеше булуын сөйли. Аммандагы җыелышта өстәвенә җир өсте тимер юл һәм логистика коридорлары буенча транспорт хезмәттәшлеген тирәнәйтү өчен аңлашу меморандумы өлгесе әзерләнә. Шул ук мизгелдәге алгарыш буларак Төркия белән Иордания арасында Сүрия аша 13 ел туктап торган җир өсте транспорт бәйләнеше кабат ачылды. Тагын бер әһәмиятле алгарыш исә Төркия белән Иорданиянең Кызыл диңгездәге Акабе порты арасында турыдан-туры юл бәйләнеше. Бу Якын Көнчыгыш техник университетыннан халыкара мөнәсәбәтләр белгече профессор Октай Фырат Танрысевер фикеренчә бик күп форсат бирә ала. Restoring and modernizing the historic line, particularly the Syria... Профессор Октай Фырат Танрысевер тарихи юлның бигрәк тә Сүрия-Иордания элемтәсенең кабат төзекләндерелүенең Төркия белән Кызыл диңгез арасында мөһим сәүдә коридорын кабат ачачагын сөйли. Бу Төркиянең Согуд Гарәбстаны һәм Африка илләре белән сәүдәсен зур күләмдә киңәйтәчәк. Сүрия нисбәтеннән исә бу яңа сәүдә юллары барлыкка китерәчәк һәм төбәктәге илләр арасында товар әйләнешен арттырачак. Шулай да Хиҗаз тимер юлы нигә һәм ничек тормышка ашырылды? Ул 1900-1908 еллар арасында Госманлы солтаны Абдулхамид II чорында төзелә. Проектны өлешчә Русиядән Индонезиягә, Көньяк Африкадан Мисырга кадәр сузылучы мөселман дөньясы хәйриячеләре финанслый. Бу дин һәм ярдәмләшү проекты була. Ул мөселманнарны уртак бер бәйләнеш төзү фикере тирәсендә берләштерә. Төп функциясе хаҗ юлчыларының Мәдинә һәм Мәккәгә сәфәрен җиңеләйтү, тагын да ышанычлы маршрут тәэмин итү. Тик шул ук вакытта ул товар, белем һәм мәдәниятте ташый. Юл өстендәге җәмгыятьләр үсә, базарлар киңәя һәм ул мөселман дөньясын бәйләүче җанлы җепкә әверелә. Төгәлләнгәндә тимер юл якынча 1320 чакрым озынлыкта була. Димәшктан башланып Амманга, аннан исә Мәдинәгә кадәр сузыла. Моннан тыш өстәмә юллар аша Истанбул һәм Кудус белән дә бәйләнә. Тарихи фаразларга караганда Истанбулдан Мәдинәгә 50 көн дәвам итүче хаҗ кәрваны юлчылыгы поезд белән 7 көнгә генә кала. Шиксез хөрмәт билгесе буларак Абдулхамид Солтанның Мәдинәдә Мөхәммәд пәйгамбәрнең каберенә якынлашканда поездларның тавышын киметү өчен рельсларның астына киез куярга кушуы документларда теркәлә. Тик бу данлыклы көннәр кыска була. Беренче Бөтендөнья сугышы вакытында стратегик элемтә сызыгына әверелгән бу юлны утка тоталар. Гарәп фетнәчеләр инглиз офицеры Лоуренс ярдәмендә рельсларда саботаж оештыра һәм поездларны шартлата. Шул рәвешле Госманлы контролен зәгыйфләтергә тырышалар. Бу һөҗүмнәр юлны эштән чыгара. Мөхәммәд пәйгамбәрнең чапаны, кылычы, сандалияләре, сакал кисәкләре һәм сахабәләренә караучы изге аманәтләрен саклау өчен госманлылар аларны поезд юлы аша Истанбулга китерә. Сугыштан соң үзгәргән шикләр һәм яңа бәрелешләр юлны тагын да җимерә. Күп өлеше Беренче Бөтендөнья сугышыннан соң эшчәнлеген туктата. Кайбер өлешләре 1970 елларга кадәр туктап булса да эшли. Станцияләр һәйкәлләргә үрелә, локомотивлар исә музей экспонатларына. Бүген төзекләндерелгән Хиҗаз юлы кабат хаҗга һәм гомрәгә баручыларга хезмәт итәргә, заманча сәяхәтләрне тарихи тамырлары белән бәйләргә мөмкин. Әлбәттә, һава юллары хаҗга баруны җиңеләйтте. Истанбулдан Мәдинәгә очу якынча 4 сагать дәвам итә. Тик бик күп хаҗи рухи алгарыш, күренешләр, таулар, чүлләр һәм борынгы шәһәрләрнең әкренләп ачылуы, көтү хисенең юкка чыгуын сөйли. 100 ел элек берәү бу юлдан изге шәһәрләргә бару турында хыялланган булырга мөмкин. Хәзер оныклары шул ук юлчылыкны кабат поезд белән үтә алачак. Ул вакыттагыдан тизрәк һәм уңайлырак, тик шул ук рух белән.
Hicaz timir yolunun yoңартылуы birden bir şırak түгел, bütün dünyada timir yolları geosiyasi hem yumuşak güç çarası bularak qabattan aşıla. Қытайның Кушак hem yol inisiativası Künçıгыш Азиядан Көнбатыш Авропага kadar suzuluşu yollar tüzüdü. Hindistan Künyak Aziyada яңа timir yol элемтәләренә тәргеш бирә. Avrupa ise yük koridorların Künçıгышка таба киңәйтә. Кайчандыр сугышлар аркасында җимерелгән Хиҗаз хәзер тимир юллары дипломатиясенең яңа 100 еллыгында катнаша. Рельслар, йогынты, сәүдә, хезмәттәшлек һәм тарихның карталарын кабатсыза. Исра Караташ Алпайның 2025 елның 27 сентябрендә TRT World'та чыккан Госманлы чорындагы Хиҗаз тимир юлының кабат ачылуының Төркия, Сүрия һәм Иордания өчен әһәмияте башчалы мәкаләсенә нигезләнеп әзерләнгән язмабызның ахырына якынлаштык. Тыңлавыгыз өчен рәхмәт. Noğayça nasihatler. Ayağılı tınlavçılarımız buyma hem dinimizden sırları baresinde haberlasamız. Sözümüzdün basında Bismillah dep aytamız. Hem Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed'e sonsuz salat selam aytamız. Hikmet tolu dinimizden hakikatı şetsiz bolgan. Munşa alim ömürlerşe aytıp turganlar halde eş tevsilip bolmagan. Nav sırlar bərisi sonsuz yarasık yakşı en büyük maneler bolgan. Navbarede bek köp sırlar ükön alimler betten teren em keng aytılgan. Mine sosu manelerdin bir kesegi oyda aytılgan. Ey sıylı arkadaşım, nav hakikattı erübil. Şanlı Nebi Muhammed aleyhissalatu vesselamga berilgen ullu makam, Allah'tın maktaganı, makamı Mahmud bolgan. En büyük, en bek şerefli ol makamdı bergenini Allah kitabında aytkan. Özünün tuğradan tuğra sıylaganı ol makam, Kudaybetten peygamberga aleyhissalatu vesselam berilgen ilahi Rabbani bir sıbra bolgan. Beri dağılgan peyizler, iyilikler, nimetler sosu sıfırdan akkan. Ol şanlı peygamberga aleyhissalatü vesselam okungan salavatlar, em etilgen dualar, ol sıpraga şakırılıp kosulmaga davet bolgan. Nav sebepten salavattı, sosu ullu dualardı, peygamberga aytkan insan, ya de ullu peygamberdin, özünü ya sıfatını kay zaman angan bolsa, ol sıfat em kasiyetli tasıgan büyük zattın makamını mıtbasın. Ol mübarek peygamberdin makamının neşe büyük bolganını fark edip, nav kıymatı sebebimen salavattı kayta kayta aytuğga iştaklansın. So sebepten ezenlerdin artından er daim biz Allah'ım Peygamberin Muhammed Aleyhisselam'a makamı Mahmud'u berdep dua etemiz. Nav duadı aytkandın ullu maneleri bolgan. Nege dese so makam ükön bir hakikattın uşu bolganı kasında
ol makamı Mahmudday mınlagan başka hakikatı işinde saklap turgan. Em neşe manelerdin gayet uzun talı bolgan. Em kainatı yaratkan Kudaydın maksatının en yükün, en son ullu meyvası bolgan. Meyva degen manedi eğer soruyak bolsan, ezendin sonunda okungan so duaman, paygambarga aytılgan savlay salavatlar mınan, ahirettin alemleri yaratılga yedi dep dua etilmiş bolgan. Sanki terekke usagan haktın mahluklarından bir tal bolup sozulgan baki daim alemdin kayta tirilip yiylayak aşir em kıyamettin em tetmlik yurtu ebedi cennetlerdin aşılganın kudaydan tiley berip turulgan. Sobarede etilgen beri dua salavatı kim okusa bek kazangan. Aslına em karasak, nav nimet em hakikattın sonsuz derece ullu neşe paydaları üçün etkenimiz dualar azanakay bolup kalgan. Em makamı Mahmud'un ullu bir manesi em paygambardın etiyegi aleyhissalatü vesselam şefaattan kabar bolgan. Mahşer hesap gününde bir neşe paygambardın özlerinin hesabıman uğraşıya bir zaman Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dın ümmetine şefaatı üykön süyünşük bolgan. Em Kudaydan bizlerge neşe sonsuz maramat tağı iyigilik bolgan. Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam ümmetinin tetimligin daim tilep turganga nav salavatlarımızdı, em rahmet duamızdı, ümmetinden tilegeni hikmet em hakikat bolgan. Bizlerde her daim oylagan bir paygambarga salavatlarımız binan cevaplar bergenimiz tağı bizge boruş bolgan. Sağlıkman kalınız. Nogayça nasihatler. Muhtaram tыңлаучылар, Türkiye Ovazı Radyosu'nun Tatar tilindagi topşuları şuşunun bilen ahırına yakınlaştı. Topşularımızda yerşen, internet hem kısa telefonlarının TRT dinle koşumtası oşa tığınlayasız. Bizim programma her gün Türkiye hem Qozan vakıtı bilen gündüzgün saat 2'de 19 metrlik kıskatlıqının 15.360 km/s. Türksat 3A hem Türksat 4A yerşine bilen www.trtdinna.com internet adresi oşa vot is radio kanalından topşula. Yorta saatlik topşularımızdan qabatlawın Türkiye hem Qozan vakıtı bilen saat kişke 8-nji ortada 42 derece künçağış yönelişindeki Türksat 3A hem Türksat 4A yerişleri bilen www.trtdinna.com internet adresi oşa hem kısa telefonlarının TRT Dinne koşumtası oşa. Vot West Radio kanalından tığınlayasız. Topşularımız turunda uy fikirlerigiz hem kengeş taqdimlerigizni kıtıp qalabız. Muhtaram tamaşara bizning adres latin harflari bilen PK
33, Yenişehir, Ankara, Türkiye. Poçta indeksi 06 443. Elektronik poçta adresimiz tatar_trt.net.tr. Әлегә без сезнең белән саулашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.